Яңалыклар чыгарылыш үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Шәһәрдәшләргә фатирларына йөреп газоанализатор саталар. Бу җайланма кемгә кирәк? Мәгариф өлкәсендә эшләүчеләр үз эшенә нәтиҗә ясады. Белем бирү өлкәсендә нинди яңалыклар көтелә? Чаллыга сәламәтлек саклау министры килде. Капиталь төзекләндерүдән соң 2 балалар сырхауханәсе ачылды. Шәһәрдәшләргә фатир буенча йөреп газоанализатор сатып алырга тәкъдим итәләр. Бу җайланма бинада газ исе чыгуын хәбәр итә. Кайбер шәһәрдәшләр аларны сатып алганы, хәзер нәрсә эшләргә белмим. Таныш булмаганнардан мондый җайланма сатып алырга кирәкме? Газоанализаторларны кемнәргә урнаштырырга тәкъдим итәләр? Гүзәл Шихапова ачыклады. Шәһәрдәшебезнең ишеген газоанализатор сатучы Шахый хатын-кыз белдерүенчә, ул җайланманы ташлама белән 4990 сумга саткан. Ират үзен газ хезмәтеннән дип таныткан. Әмма соңрак Чаллы газ хезмәткәрләренең бернинди товар да сатмавы ачыкланган. Бер йорттан гына 3 кеше шундый җайланма сатып алган. Ничә сум тора ул сездә, мин әйтәм. Менә миңа килделәр, хәзер мин әйтәм, шуны 4990 сумга бирделәр, мин әйтәм. 10 сум сдачасын бирделәр. Газны түгел булар. 7 көн мин аларга звонить иттем. Звонить иттем дә мин әйтәм, менә шулай, өчен килеп, миңа куеп киттеләр. Сез куярга тиешме, юкмы аны мин әйтәм. Юк дип без куймыйбыз, аны ападысыңа ни өчен кирәк ул ди. Шәһәрдәшебез приборны тәрәзә янына элеп куйган һәм яхшылап урнаштыра алмаган, төнгә ул идәнгә төшеп киткән. Белгечләр мондый җайланмаларны газ хезмәткәрләре генә урнаштырырга тиеш дип белдерде. Газ анализаторын проектка карап сайларга кирәк. Гадәттә мондый җайланмаларны фатирларда куймыйлар. Сигнализаторлар соңгы вакытта яңа төзелгән йортларда гына куела башлады. Это определяется опять же проектом. Если это одноэтажное здание, то необходимости установки сигнализатора нету. Если это двухэтажное здание, обязательно устанавливается сигнализатор загазованности. Если имеется цокольный этаж и котельная находится в подвальном помещении, то есть это опять же установка обязательно сигнализатора загазованности. Белгеч пенсионерга 2000 сумнан да артык тормый торган сигнализатор сатканнар ди. Әгәр өйдә кеше булмаган вакытта газ исе чыкса, аның файдасы булмаячак. Шуңа күрә анализаторны тулы комплект белән сатып алырга кирәк. Моңа махсус клапан да керә. Газ анализаторыннан сигнал килгәч, клапан газны үзе ябып куя. Газ җайланмаларын кулдан яки таныш булмаган кешеләрдән алу чыгымлы гына түгел, куркыныч та. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Быел яз көн 65-нче комплекста тагын бер яңа мәктәп төзелә башлаячак. Бүген шәһәр мэры Наил Мәгълиев мәгариф учреждениеләре җитәкчеләре белән очрашуда Чаллының 2017 елдагы социаль-икътисади үсешенә нәтиҗәләр ясады һәм бу елга бурычлар билгеләде. Узган ел шәһәр предприятиеләре яхшы үсешкә ирештеләр, яңа җитештерү мәйданнары ачылды, нәтиҗәдә яңа эш урыннары барлыкка килде. Күп мәктәпләр, балалар бакчалары, поликлиникалар капиталь ремонт булды. Быел да матди техника базаны ныгыту тулы көченә барачак дип белдерде мэр. Новую школу в Замеликесе открываем 1 сентября. На прошлой неделе я был, там уже работает на 3-м этаже. 3-й этаж строят уже, полным ходом работы идут. И мы планируем в мае-июне месяце начинать строительство новой школы в 65-м комплексе. Мы каждый год по 5 подростковых клубов ремонтируем. В этом году у нас 5 подростковых клубов, 2 молодежных центра. Поэтому эту работу, и в этом году 9 детских садов. 9, да, у нас? 8 по программе. Один детский сад мы решили сделать за счет местного бюджета. Киңәшмәдә республика мәгариф һәм фән министры Рафис Бурханов та катнашты һәм ул залдагыларга яхшы хәбәр әйтте. Распоряжение правительства Российской Федерации нам на 2 года еще федеральным денег дает миллиард на строительство яслей. Еще миллиард наш, вот на 2 миллиарда мы будем строить за 2 года ясли. Обязательно эти места появятся и в Челнах по этой программе. Бүген капиталь төзекләндерүдән соң 4-нче һәм 6-нчы балалар хастаханәләре ачылды. Һәр учреждениягә дә 20 меңләп бала теркәлгән. Биналар ачылганнан бирле бер тапкырда капиталь төзекләндерү булмаган. Ремонт нәтиҗәләрен бәяләргә республиканың сәламәтлек саклау министры Марат Садыйков та килде. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. 6-нчы балалар сырхауханәсендә үзгәрешләр бусаганы атлап керүгә үк сизелә. Төзекләндерүгә кадәр коридорлар тар булган, бу янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләренә туры килмәгән. Учреждениедә мөлаем сырхауханә программасы эшли. Капиталь ремонт кысаларында җайланмаларны, җиһазларны яңартканнар. Бина бөтенләй икенче төрле биредә эшләү рәхәт дип белгечләрдә. 4-нчы сырхауханәдә ремонтны пациентлар 5-ле билгесенә бәяли. Балалар да, алалар да үзләрен шифаханәдә кебек хис итә. 20 зур инде, монда бердә ремонт булмаган ахрысы. Менә внучка туганнан бирле йөрибез инде, оныгым туганнан бирле.
Хәзер инде бик күңелле, бик матур. Әйе, барысы да ошый. Яңа җайланмалар ярдәмендә кайбер процедуралар тизрәк һәм җиңелрәк үтә. Называется отоларингологическое устройство, или как комбайн мы его называем. Здесь очень удобно смотреть пациента, проводить процедуры. Значит, здесь можно промыть ушные раковины, ушные серные пробочки, промыть небные миндалины, отсасывать из лакун содержимые гнойные пробочки. Раньше мы делали шприцом Жане, то есть старым методом обычным. Быел республика программасы буенча 11 сырхауханәдә төзекләндерү узды. Ремонтка 1 миллиард сумнан артык акча тотылды. Шул уңайдан министр табибларның да эшкә мөнәсәбәте җаваплы булырга тиеш дип белдерде. Мы серьезно вкладываемся. Стены, красиво, тепло, уютно. Материально-технической базы, поликлиник. Но внутри хотелось бы, чтобы изменилось. Вот то, все начинается со слова, с улыбки. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Бүген Чаллы Татар дәүләт драма театры Кама Тамагы районына 3 көнлек гастрольләргә китте. Апрель айында безнең артистлар Уфада Булат Салаховның яратылмый калган ярлар спектаклен куячак. Бу минутларда Кама Тамагы район үзәгендә Зифа Кадырованың Сагынырсың мин булмам әсәре буенча Хабир Ибрахимов язган спектакль бара. Бу театрның Кама Тамагы якларына әле беренче тапкыр гына гастрольгә чыгуы. Шунысы да куанычлы. Туфан Миңнуллинның туган авылы Ылы Мәрәт Хуҗада да булачаклар. Безнең репетицияларыбыз бара. Апрель аена тагын бер премьерабыз билгеләнгән. Ул Әнгизә Ишбулдинаның Зәңгәр туман артында дип исемләнгән пьесасы буенча аны безнең яшь режиссерыбыз Олег Кинҗагулов куячак. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән бүгенгә сау булашам. Исән-имин булыгыз. Не пропусти! Большая распродажа настоящих фабричных шуб. Скидки до 50%. Рассрочка без переплаты. С 16 по 18 марта в Экспокаме. Суперакция в Медиамаркт. Возьми 4, оплати 3. Участвуют все основные категории техники. Телевизоры, крупная и мелкая бытовая техника, компьютеры и смартфоны. Собери свой выгодный набор. Медиамаркт. Компания «Армада» предлагает суперакция на стальные двери. Распродажа от 6000 рублей. На межкомнатные двери современный стиль. На теплицы сезонная распродажа. Скидки до 5000 рублей. На окна энергосберегающий стеклопакет в подарок. Художественная ковка, кованные заборы, навесы, беседки. Качество, надежность, быстрые сроки и цены от производителя.